Yuq yazmış yolğuşasın ahara sındırırğa eğer uylasan Küştür benim əli kimimegen Ömürünü dik kesip koymasan Küştür benim əli kimimegen Ömürünü dik kesip koymasan Ах, бу жырдагы сүзләр, бүген аны күз яшьләрсез тыңлап булмый, һәм Дүнапа турында күңелдәген әйтү өчен сүзләрне табу мөмкин түгел. 70 яшын тутырса да, дәрманы да, кеше дә ташып торды. Гомере киселмәсә, планнары зурдан иде. Юбилей концертларын уздырды, кабат зал тутырып, яраткан тамашачысы белән очрашу хакында хыяллана иде ул. Үзенең иҗаты, гомер юлы, тормыш сынаулары хакындагы китабының чыкканын көтте. Ул инде бик тиздән укучылар кулына барып җитәргә тиеш иде. Менә Рөстәм Мөзәкуанычын шушы куям. Бу алай Кадим филармониянең директоры. Театрдан башлап бергә эшлибез, минем концертларымны эшләргә ярдәм итә. Без бүген Акбүлек китап нәшриятына һәм Дүнапайның китабының соңгы эшләре беткән варианты карарга нукта куярга дип җыелдык. Нокта куярга. Менә бик кызыклы китап булачак Алла бирсә. Һәм Дүнапай син ничек уйлыйсың? Benim uğraşmışa yanıdan bir kitap yazarımız әле benim sözüne sevgilerim biliyor. Әле бу китапка сыйып бетмәй. Калган Алла бирсә икенче китап табылыр. Әминсен кулларга алырга насыйп булсын. Кеше гомере аккан су кебек, уза да китә. Мәгънәле гомердән адәм баласының мирас булып изе, эшләгән эшләре кала. Һәм Дүнапаның җыры калды, моңы калды. Тамашачысы ятим. Бүген аның вафаты турындагы хәбәр интернет челтәрендә таралуга һәр кемнең йөрәге кысылып куйгандыр. Ул бит җырчы гына түгел, бик күпләр өчен үрнәк тә иде. Тормыш сынауларына, гайбәтләргә, рәнҗетүләргә бирешми торган горур, нык, көчле рухлы, ләкин йомшак күңелле, кешелекле, нечкә юморга ия хатын-кыз иде. Иде, бүген һәр җөмлә саен шулай дияргә калды. Әйбәтимен кемдер хәл сораса Ирәнмәгән мескен булырга Тешне кысып түзгән чакларда да Сер бирмәдем гомер юлымда Җан елаган чаклар аз булмады Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз Авыз тулы канны йотып куйдым Түзем булдым карсыз Җан елаган чаклар аз булмады Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз Авыз тулы канны йотып куйдым Түзем булдым карсыз Интернет челтәре аның фотолары, җырлары, сөйләгән фикерләре белән тулды. Ул сүзләр бүген йөрәккә бөтенләй башка төрле барып ирешә. Нинди шәхес арабыздан китүен аңлап, елата да, кызгандыра да. Аны кайсам, кайбер ялгышлыкларны төзәтер идем. Беренчедән Яңадан әйләнеп кайткач нинди булган кеше каян белсен. Мин үземнең үткән тормышыма зарланыйм. Үземнең авырлыклары булды, яхшы яклары күп булды. Беләсез, мин үземне бәхетле саныйм, мине халык кабул итте. Иң зур бәхетем шушы. Иң зур бәхетем шушы. Җырчы буларак. Һәм Дүнапа тимер кебек иде бит. Ышанмыйм, ул яшәргә тиеш иде.
Her yazmada şuндый сүзләр. Әле 2-3 көн элек кенә ул сәхнәдә чыгыш ясады. Бу аның артистлар төшереп алган соңгы видеоларының берсе. Хәмдүн апа җырлы гомер яшәде. Ул тамашачысына рәхмәтле була белде. Тугры хезмәт итте. Фонограммага җырлап алдамады. Шуңа күрә сәхнәгә чыкса, һәр вакыт алкышларга күмелде. Концертлар тулы залда узды. Гомере üzülде, әҗре üzülмәде. Хәмдүнә Тимергалиева татар эстрадасы легендасы булып, безнең күңелләрдә мәңге калачак. Без аны еллар узган сайын ныграк сагынырбыз әле. Жырым булганда әлем яшел, язмышка рәхмәт, без һаман бергә. Җырчы язмышы, акыр сагышы, еракта калган яшьлек авазы, sanama yıllar ağaçın, üzülmez yarım, minem yazmışım, çırşı yazmışım, akır sağaçın, yırakta kalan yaşlı avazı, sanama geduk sanama yıllar ağaçın, üzülmez yarım, minem yazmışım. Hamduna Tümürgaliyeва.